Rahmat Diksur. Hozir sahnaga Elina shiva ham sizga borodira tanış yerni boshqarishi, lekin muzikant bilan tanishtirish, chunki butun muzikantlar o'ynaydi. Buni sozda, udda ham qo'qobizda o'ynay Aydar Abdurahimov. Tarboqda, Kaxonda ham tag'nisida o'ynaydi. Nasıl bizim? Darbukada oynaydı Yusuf Bikşentayev. Bayanda, Kobuzda, ham Kurayda oynadı Asmar Hulin. Bas gitarada Sasha Ablayev oynuyor, parasli bas gitarası. Barabanlarda Vova Kuznetsov. Там bizim жетекшimiz по факту. Timur Milikov, Rahmat Өлгенова. Hozir Elina shiva sahnaga ham uzaytirib qo'ysa jirni. Birge olanda
Әйдәгез әле бергәләп тагын бер кат көчле. Ну что, дорогие друзья, ничексіз қанағатны, шынды күйлер білен, шынды музыкантлар білен егізелі біргелеп, яңадан бір қат артистларға алқышлар, громкие аплодисменты исполнителям. Әлі аңламады, қазір яңадан сәхнеде Зуля Камал өзірлеріне трибют болды. Трибют? Трибют. Тәржімә етілмей. Етілмей? Сетнішлі. Ну, yok аның тәржімәсі. Трибютның нәрсе екен білсек, ана аңлатыра була бір сөз білен, 2 сөз, 10 сөз білен. Әммә, сөзлерға ярамай бейт. Шуңа көре, қысқаша, трибют. Яғни артистның башқарған, нендедір аның болған ижатын өзіншәліклерек біраз ғана айттырып, өзің білгенше яңадан бір қат яңғыратып. Міне мен шулай деп аңлы? Дөрес аңлысың бичле. Нақшу. Бекзір рахмат. Әммә, дәвам еткенде сөйлеп, шушы бүгінгі фестивальның нәрселер бар. Болды, әйе. Айтыңыз. Дөрестен де дәрфес уникаль фестиваль менә күргәнегез шымда концертлар да, ярминкәләр да, лекториялар да, уза лекторияларга килгәндә, бүгенге лекторияларны безгә уздырды. Лекторияларны бөтен дөнья татар яшьләре форумы һәм акыл фабрикасы. Акыл фабрикасы дигән кем ишеткәне бар? Нәрсә икән беләсезме акыл фабрикасының? Кем белә? Бу акыл сату фабрикасы түгел, акыл ясау фабрикасы да түгел. Акыл сату фабрикасы безнең һәр иртә автобусларда анда бөтен акыл сата йөртүк. Эшкә барасың метрода акыл сатучылар бик күп. Әмма акыл фабрикасы дип атала. Шуннан дагы беләсегез килсә, бүген биредә акыл фабрикасы уздырган нинди чаралар узмады. Беренчедән мода күрсәтү узды. Пожалуйста. Менә без бик модный булмасак та, ләкин башка кешеләр шуннан да мода күрсәтте. Андагы мин дөресрәк әйткәндә шунда идем, күрдем, карадым, шушы милли киемнәрне күрү, карау, катнашу шундый киемнәрдә йөрүсе килә. Гомумән әйтәм бит. Бу көннәрдә Казанның шунысы бер уникаль ягы, менә бөтенесе, менә образларны хәтта менә шундый мотор алка булса тагы. Безнең искиткәч гүзәл, мотор татар мәдәнияте тагын якынрак. Бер сорау бирәм сиңа. Менә бәлки безнең җыелган тамашалар арасында нәкъ шундый сорауларыбыз бардыр. Менә бу авырмы бу кулактагы, ни авырмы? Ну Мин карап торам, әйтәм үземә кисәм, bir вакытны әйтәм шушы тезләр белән тиккерә бирүсе булмый, кулакның шушы төрләрен әйтәм әйтеп чыгып шуңа. Авыр түгелме ул? Юк, авыр түгел. Менә мин шундый шунадагы милли киемнәрне, нидер белән шу бизәгән әйберләрне күргәч, минем дә шулай йөрүсе килә. Әгәр дә минем янымда шундый киемле кешеләр булса, мин только шулай йөрер. Әйе, тикшердиләр, мен тикшердем все. Җегетләр нормально. Яхшы идегез, сүз бүген әйтәм бит. Милли театр мезгилендә багышланган әңгәмә, сәнгать күргәзмәләре һәм әлбәттә татар музыкасы үсеше юнәлешләрендә турында сөйләшүләр кыскасы бик файдалы һәм бик кызыклы булды. Әгәр дә сез күрмәсәгез, сез күбесен калдыргансызdır. Мин дә кызганчак күрә алмадым. Хәзер инде biraz андый акыллы түгел. Әйе, шуннан дагы акыл фабрикасы тикмәгән атамаганнар акыл ягыннан теге бик күп төрле мәгълүмат килеп, аларны кулланырга булачак. Ярар, минемчә без артык күп акыл сата башладык. Юк, инде кирәгеннән дә артык түгел. Кирәгеннән дә артык түгел, biz калдырасыбыз килми үзләренең тамашаларыбызны, безнең артистлар инде әзер почти. Әз генә калды. Бераз гына. Нәни генә тагы вакытыбызны алып, безнең артистларыбыз турында сөйләп китәсебез килә. Әйдәгез әле. Шуннан да киләсе төркем турында. Киләсе төркем заманында Карурман исемле Сенчурисянтра барган спектакльга музыка язган Карурман исемле спектакль. Әйе. Аларның көйләре бик төгәл, катлаулы, төрле хисләр тудыра торган, ләкин менә хисләр тудыра торган. Шуннан да шулай. Теге ниндидер сихерлерәк, сыман ниндидер теге уйландыра торган әзрәк. Әйе. Шуннан да аларны бергәләп каршы алырга кирәк булачак. Менә ишетәсезме? Зың башланды инде. Менә шушы битендә ул. Ни дигәндә, дөресрәгенә әйткәндә сихер дигәндә әз генә шунда ярак. Киноларда шулай кулланар бит дигәндә, ниндидер эффектлар җибәреп, тавышлы. Индийский кинолар карарга яртасың бугай, эффектлы. Күрәсең, бармаклар тауышлаганда индийский киноларда кешсез. Шулайрак шикелле. Әйе, шуннан да әзер булсагыз, әле безнең артистларыбыз техник яктан әзерләнеп биткәнче, шушы төркем турында сезгә әйтәсебез килсә, ул төркемнең исеме алда булса Джуна. Шуннан да Джуна төркеме, аларның әйткәнебезчә, менә башланып китүләре, шуннан музыка язып, шушы Карурман исемле
Тичурин театрына алған язып музыканы башланып китә. Алда да түркіміздің юлы. Так, әзір болсаңыз, Рахмет сізге ектілеріңіз үшін. қаршы алыңыз, сәхнеде Джуно түркімі. Біргәлеп, қаршы алып әдегіз әлі. Еще раз всем привет. Очень рада вас видеть. Мы почти готовы играть. Еще буквально пару минут. Уже все. Thank you.
Спасибо. Всем привет. Кто не знает, мы группа Джуна, играем песни на стихи татарских поэтов. Следующая песня «Кабатлану» на стихи Роберта Ахмедзянова. Спасибо. Следующая песня на стихи Габдуллы Тукаева. Она называется «Ифте». Представьте себе теплое летнее утро, которое было сегодня, возможно, одно из последних летних утр, когда все просыпается, на траве лежит роса. Вы идете на работу или в школу, уж не знаю, в университет. Хотя кто ходит в школу летом, не знаю. В общем, очень хорошо, тепло, и как будто так и надо. Вот об этом песня.
Спасибо большое. Спасибо. У нас сегодня рубрика «Эксперименты», и мы решили вспомнить, с чего мы начинали, вернуться, так сказать, к корням. И сейчас несколько песен мы исполним в акустике, вот, они в более нежном исполнении. Так что, надеюсь, у нас все получится. У Тимура упала гитара как раз перед этим. Давайте его поддержим. Шигхэд метрээр хүлээ